Шығарылышыбызны Татарстанда нәшір ителүче газета, журналларда игътибарга лайыклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Аның белән гадәттәгечә журналист Миңназыйм Сәфәров таныштыра. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар телендә чыгучы газета, журналлар нәрсә дип яза? Аларны бүген нинди проблемалар борчый? Шулар турында кыскача гына сөйләшеп алыйк. Татарлар юрап китермик дип чакырган Шәһри Казан газетасы үз-үзенә каршы килеп, Арча районындагы халык синоптигы Рәис Шакуровның быелгы язга һәм җәйгә карата булган юрауларын китерә. Аның раславынча, шын кыш әле 15 мартка кадәр дәвам итәчәк. Кар галәмәт күп булуга карамастан су басулар булмас, җирдә туң юк дип тынычландыра ул газета укучыларын. Ә менә Казан университеты галиме мондый юрауны кабул итеп бетерми. Язның ничек килүен әле фаразларга иетәрәк ди ул. Укымышлы белгечләрнең һава торышы 3 көннән дә алданрак фраза алмаган белә иде ансы. Шуңа да бу очракта бер чуаш карта әйтмешли, быел язда су басу я була, я юк инде. Берсе көнгә Казанда киләчәк уеннары халыкара турниры башлана. Димәк, бөтен дөньяның игътибары тагын Татарстанга юнәләчәк. Киләчәк уеннар нәрсә ул? Кемнәр килер? Нәрсә күрербез? Тамашадан ниләр көтәргә? Ватаным Татарстан газетасы әнә шундый сорауларга җавап тапкан. Нәрсә диек? Тамашалар узада китә, ә кунак кабул иткәндә итәк җиңнәрне җыю безнең канга сеңеп, гадәткә үрелеп тормышыбызны рәтләргә булыша. Бу уеннардан соң да шулай булсын дип телик. Мәетне яру-ярмау мәсьәләсендә якын арада ачыклык керергә мөмкин. Россия Дәүләт Думасы депутаты Айрат Фәррахов кешене соңгы юлга затканда кешелеклерәк булырга кирәк дип белдерде дип яза Ватаным Татарстан газетасы. Ул язманы укып чыкканнан соң мондый нәтиҗәгә киләсең. Синнән соң калганнарны авыл хәлләргә дучар итмим дисәгез, ширләрегезне яшермичә, вакытында табибларга күренегез, дәваланыгыз. Закон нигезендә әлегә нәкъ шундыйларның гына мәетләрен ярмыйлар. Ә булай һәр кайсыбызга да озын-озак гомер итеп, пычак аша үтмичә генә бакыйлыкка күчергә язса иде. Казан утлары журналының февраль санында чыгып яткан, рәхәтләнеп укый торган Айдар Хәлимнең «Әти-әни, миңа ничә йөз яшь» исемле гомер хатирәләре һәм Равилә Шәүдуллина Намратның «Тау башында бүре бар» романнарының азаклары урнаштырылган. Укудан һәм фикер йөртүдән тәм табып яшәүчеләрдән булсак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булышам, исәнлектә күрешик.